Исәнмесез, нәни дусларыбыз. Менә безнең бүген күчтәнәч тапшыруында кунагыбыз бар. Таныш булыгыз. Минем янда Динияр утыра. Сәлам, сәлам. Һәр кемнең үзенә күрә бер шөгыле була. Шулай бит, һәр кем нәрсәдә белән булса да шөгыльләнә. Менә Динияр акробатик рок-н-ролл белән шөгыльләнә. Әйе. Әйе, дәвәти, нәк шулай. Менә мин шуңа аның шундый һөнәр белән шөгыльләнгәнен белгәчен гаҗәпкә калдым. Әйе. Динияр, син менә бу шөгыль белән ничә яшьтә, кайчан, ничек шөгыльләнә башладың? Мин 8 яшьтән Fox дигән акробатик рок-н-ролл клубына йөри башладым. Фокус? Нинди кызык исем Fox. Әйе, Fox исемен инглиз теленнән тәрҗемәсе төлке була. Моны биючеләр инде, беләсеңме, моны биючеләр инде, әйе, кулларын, гәүдәләрен, башларын, аякларын хәрәкәтләндерәләр. Төлке койрыгын булгый. Шуңа күрә бик хәрәкәтчән булганга шулай итеп исем кушканнардыр Fox дип. Шулай бит? Әйе. Динияр, менә улым, ул клубка ничә яшьтән алалар? Менә минем кебек дәү әтиләрне алалар монда? Безгә 4 яшьтән алалар. 4 яшьтән, әйе. Менә атнага ничә тапкыр шөгыльләнәсез? Атнага 3 тапкыр. Әйбәт. Анда нишлисез инде, ничек шөгыльләнәсез, нәрсәләр эшлисез? Без төрле упражнениялар ясыйбыз. Йөгерәбез, шпагатка утырабыз, биебез, акробатик элементлар ясыйбыз. Әйе, күбрәк инде дәресләрдә спорт төрләре белән шулай бит инде. Менә гәүдәне инде йомшак итәр өчен инде шулай бит. Әлбәттә, шушы спорт төрләренең һәрбер күнегүләрне эшли белергә кирәк, шулай бит. Аннан соң инде әкрен-әкрен генә күчәсез биюләргә инде менә, әйе. Тренерларыгыз бик таләпчәнме? Әйе, тренерлар бик таләпчән. Ул тренерлар кемнәр инде алар? Шамил Рамилевич, Наталья Евгеньевна, Максим Андреевич. Менә Динияр спорт булгач, анда бит инде төрле ярышлар, турнирлар була, чемпионатлар. Анда катнашканың бармы синең? Әйе, катнашканым бар. Мин Казанда һәм Самарада булдым. Улым, сиңа бу спорт мәктәбе нәрсәләр бирде? Мин үземә күп дуслар таптым. Дуслар, алар дуслар булу әйбәт инде. Менә дуслар булгачтын, бергә җыелышып инде шөгыльләнергә дә әйбәт. Анасын дуслашып, гаилә булып, яшисез, аралашасыз, төрле хәлләр белән әйме уртаклашасыз. Әлбәт инде ул гимнастикада шушы спорт дәресендә генә шөгыльләнү түгел, шулай бит инде. Башка төрле хәлләр белән туган көннәр уздырасыз, һәм зур бәйрәмнәрне бергә уздырасыздыр, шулай бит. Нәк шулай, бүген дә алар минем белән. Шулай менә. Әйдәле алар белән дә танышыйк.
рахмәт, улым, рахмәт. Искиткеч булды бу, Ай, менә гаҗәеп матур спорт төре икән бу, Форсаттан файдаланып, тренерларыгызга да бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Афәрин диясе килә аларга да. Синең менә шулай безгә килүең өчен һәм шушындый кызыклы спорт төре белән таныштыруың өчен бик зур рәхмәт. Тагы да кунакка килегез, ярыймы? Сез дә безгә килегез. Ярый, рәхмәт. Һәм инде менә тапшыруыбызны тамамлар алдыннан Fox Акробатик рок-н-ролл клубына без зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Балалар, әгәр дә сездә менә шулай матур итеп бейсегез килсә, шушы Fox спорт клубына килегез, шөгыльләнегез, рәхим итегез, ярыймы? Һәм инде алда да менә шулай нәни дусларыбыз белән шөгыльләнегез. Әле яшерәк булсам, үзем дә йөрер идем бу клубка. Әйе. Ярый. Ярый, тагы бер тапкыр рәхмәт әйтеп, саубуллашабыз. Хушыгыз, нәни дусларыбыз. Сау булыгыз.